Тапшыруның беренче котлау сәламе Новоспасская бистәсенә аша. Бүген үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен Югары Терешка авылында туып үскән хөрмәтле якташыбыз Кузахметов Айрат Рафаэль улы каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Рафаэль Калимуллович, әнисе Гөлфия Сабировна. Ульяновск шәһәреннән апасы Зөлфия, тормыш иптәше Ринат, кызлары Залина котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 1990 елның 16 декабрендә Югары Терешка авылында көтеп алынган икенче балабыз, сөекле улыбыз, энебез дөньяга аваз салды. Нәсел дәвамчыбыз булган сөекле җимешебез бала чактан ук җаныбызны тынычландырган балабыз булып үсте. Мәктәптә тырышып укып, уңышлы тәмамлады. Аннары Ульяновск шәһәренең педагогия университетында белем алды. Кулына дипломын алып, илебез алдында булган хәрби бурычында намуслы килеш, йөзебезгә кызыллык китермичә үтәп кайтты. Һәм 2015 елда киленебез Юлия белән үз гаиләсен корып, матур яши башладылар. Бүгенге көндә алар Новоспасск бистәсендә хезмәт итеп гомер кичерәләр. Күз нурыбыз, куанычыбыз, тормышыбыз бизәге, йөрәгебезне изгән газиз балабыз. Сине бу дөньяга китергән иң күркле мәлебез, сөекле туган көнеңне ел сайын күз яшьләре аркылы шатланып каршылыйбыз. Һәр бәйрәмеңдә Худайдан сиңа бары саулык сорап, фәрештәләр саклап йөртсен дип дуга кылабыз. Улыбыз Айрат, сиңа ата-ана хакын хаклап яшәгәнең өчен олы рәхмәт әйтәбез. Безне онытмыйча, гел ярдәм итеп яшәгәнегезгә дә, сиңа да, Юлия безгә дә бик рәхмәт әйтәбез. Алда сезне үзегез көч куеп үстергән балаларыгыз да шулай ук хөрмәтләсен. Белегез, без сезне һәр вакыт сагынып, кунакка көтеп яшибез. Бик яратабыз үзегезне һәм хөрмәт итәбез. Улым минем горурлыгым, үземнән еракларда. Шуңа микән изгәләнә йөрәгем сагышларда. Бик сагынган чакларымда сүрәтеңне карыймын. Сиңа балам бер Алладан бәхет, шатлык сорыймын. Юлияңны нык яратып, кадерләп кенә яшә. Шын дус дигәннәре генә булсын һәр чак янәшә. Эшеңдә уңышлар көтсен, юлларыңда бәхетләр. Җыр сыман матур ыссын ул сиңа язган гомерләр. Улым минем, нык терәгем, котлы булсын бәйрәмең. Сиңа бүләк итәм менә шушы котлау бәйләмен. Кадерле Айрат Рафаэлевич, Новоспасск бистәсенә туган авылыгыздан кайнар сәлам буларак алдагы матур җырны тапшырам. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Мин барыгызга да телим бала бәхете, кайгы хәсрәт күрмәсен балалар. Безне шатландырып торсыннар, безне куандырып үссеннәр ала бирсә. Безгә һәр вакытта терәк булсыннар алар киләчәктә. Сезне ишетмим, бу җыр балалар өчен. Тормышны алга үтәреп, балалар туа. Ağaçta bit üser için damarın suzan. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Alkışlar balalarga. Ulu bulsa bay bulayır diyen burungular. Kız üstergen aşılardı ıcımak kapkalar. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım.
Şəgisiz kuvanışda isen sağ bulun. Tırsın idi durmuşuğuz bəxtgə tular. Saf şeşkələrin bəxt kuşlarım, durmuşda zor dayanışım siz balalarım. Saf şeşkələrin bəxt kuşlarım, durmuşda zor dayanışım siz balalarım. Durmuşda zor dayanışım siz balalarım.